Төзәтеп бире алар Бөтенесен безгә, телефонны, үтүкне, сәгатебезне дә. Белмәгәннәре юк шул, беләләр барысын. кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Күпертелгән каймак. Нолик, җитте, сикермә. Башың әйләнер. Ага, яхшы. Ага, күрешкәнгә кадәр. Кая җыендың, Димдимыч? Бер кая да җыенмадым. Минем янга Катя килергә тиеш. Дәресләрне әзерләрбез, җиләк ашарбыз. Нәрсә? Җиләк алып киләме? Әйе, ә миннән күпертелгән каймак. Тәмлерәк булсын өчен. Синдә каймак бармы соң? Хәзер карыйм. Мин сезнең белән. Ой. Симка, каймакны нәрсәдән ясыйлар? Сөттән. Сөтне сыер бирә. Күпертелгән каймакны сыер сикерә дә синең шикелле. Каймак шуннан күперә. Чынлапмы? Шаяртам. Бөтен җирне эзләдем. Гади каймак бар, ә күпертелгәне юк. Аптырама. Хәзер күпертәбез аны. Каймак ул куе сөт. Күпертү өчен каймакны башта суытырга, шикәр комы кушарга, аннары әйбәтләп булгатып, селкетергә кирәк. Шул чагында ул һава куыкчыклары белән тулыланып, галәмәт тәмле ак күбеккә әйләнә. Ләкин артык селкетмәскә кирәк. Юкса каймак тыгызланып, атланмайга әверелергә мөмкин. Ә нәрсә белән күпертергә соң? Әнә, болгаткыч белән. Тукта! Ничек? Күперми. Бәлки бүтән савыт кирәктер. Шешә ярыймы? Нәрсә? Шәп фикер. Хәзер каймак түгелме инде? Әйдә ике куллап. Әйдә. Тагын. Дөрес Димдимыч. Булды. Хәлем бетте. Каймак ничек булса, шулай калган. Начар булгаткансың. Шулаймы? Алайса бар, үзең булгат. Білдім. Менә кем безгә булышачак. Кусачка? Аңладым. Түбәнрәк. Менә шулай. Җибәр. Кусачка. Кусачка. Телефон. Бу вакытта сикерергә караганда да тиккәрем. Әйе, ә нишләп? Кызганыч. Юк, әлбәттә, кил. Тоталмыйсың. Ля-ля-ля. Мин ардым. Аның каравы каймак күпергәндер инде. Ой, юк, монда каймак түгел. Әллә нинди сорай бер. Бу бит май. Артык тырышканбыз. Нәрсә генә ясамыйлар гап-гади сөттән. Каймак та, май да, торт өчен кремнар да. Сөтне куертып шикәр кушсаң, куертылган сөт килеп чыга. Ә суытка шул туңдырмага әверелә. Хәтта сөтнең әчегәне дә әрәм булмый. Әчегән сөттән төрле йогуртлар, шулай ук каты, кефир эшләнә. Әчегән сөттәге артык суны алсаң,
иремчек барлыкка килә. Иремчекне дөрес итеп кайнатсаң, ул сырга әйләнә. Нинди генә сыр төрләре юк дөньяда. Санап бетерлек түгел. Сөтсез хәтта шоколад та булмас иде. Килешәсездер, гап-гади генә булса да, сөт ул гаҗәеп бер мөгъҗиза. Фаҗига! Нәрсә, катчы килмиме? Килә, ләкин җиләксез. Әбисе аннан кайнатма ясап куйган. Алайса күпертелгән каймак бүтән кирәкми? Юк, Катя кек салып киләм ди. Аны май белән ашау тәмле ди. Ә май бездә бармысың? Май? Җитәрлек. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кем нәрсә